tadrelerde indi күренмәйдер, айлы төндә кала йоклай. Ләкин бұл егеттер күзләрен йоммайдар, улар тыныслыкты хаклай. Еңел түгел эштәре, еңел тигәй түдәре, тутырдар ел давылда, улар енәятсене. Тыныс булһын кешеләр, сөнки һәр сак хаклардар, сөнки һәр сак хаклардар, уларды был батырдар. Гаилә тип тормайдар, өйдәреннән эшкә, төндә лә сыгып китәләр. Һәм булган кешеләр кайгы егеттәргә бик зур рәхмәттәр әйтәләр. Еңел түгел эштәре, еңел тигәй түдәре, тутырдар ел давылда, улар енәятсене. Тыныс булһын кешеләр, сөнки һәр сак хаклардар, сөнки һәр сак хаклардар, уларды был батырдар. Еңел түгел эштәре, еңел тигәй түдәре, тутырдар ел давылда, улар енәятсене. Тыныс булһын кешеләр, сөнки һәр сак хаклардар, сөнки һәр сак хаклардар, уларды был батырдар. Еңел түгел эштәре, еңел тигәй түдәре, тутырдар ел давылда, улар енәятсене. Тыныс булһын кешеләр, сөнки һәр сак хаклардар, сөнки һәр сак хаклардар, уларды был батырдар.